Язмышлар ярында. Hayırlı kişiler bulsun. Efirde yazmışlar yarında topşırığı. Stüdyoda Liliya Zakirova. Hürmetli tыңлаучыларыбыз, атна сайын эфирга чыгучы әлеге тапшыруны тыңлаучылар да, инде катнашырга теләүчеләрнең дә саны арта. Әлбәттә, күпчелеге пәрдә артында калуны хуп күрә. Шуңа күрә без тапшыруда яңгыраган һәр исемне үзгәртеп бирәбез. Безнең тарафтан тулы анонимлык гарантияләнә. Чөнки тыңлаучыларыбыз моңа кадәр берәүгә дә ачмаган серләрен безгә чишә, күңелен бушата, кемдер башкалардан ярдәм сорый. Бүгенге чыгарылышыбыз ана белән бала арасындагы мөнәсәбәтләр хакында булыр. Килгән тагын бер катнашык. Тапшырылмаган хатлар. Миңа 74 яшь, язмышымнан канәгать түгелмен дип әйтә алмыйм. Ирем белән 3 бала, 3 ир-егет тәрбияләп үстердек. Гаиләбездә тавыш кауга чыкканы булмады, чөнки ирем бик тә яхшы кеше иде. Улларыма матур тормыш үлгесе булды ул. Ә миңа кул күтәрү түгел тавыш та күтәргәнем юк иде. Гаиләбездә үзеңнән көчсез кешеләрне рәнҗетмәскә кирәк дигән алтын кагыйдә яшәде. Ирем улларыбызны да нәкъ шулай тәрбияләде. Бәхетемә генә тигез картлык язмаган икән. 60 яшы тулар-тулмас, аумас терәгем, бар канатымны югалттым. Балаларым бәләк булган иде инде. Шулай да иремнән калгач ярты дөньям юк булган кебек булды. Олы улым Мәскәүгә китеп гаилә корды. Әтепчегемә язмыш чит илләрне язган икән. Ул анда барып төпләнде. Ерактагы кояш якты яна диләр бит. Улларым, киленнәрем бик тә игътибарлы. Елга бер генә кайтсалар да, матди ярдәмнәреннән дә ташламыйлар. Игътибарлы да үзләре. Алар ярдәме белән мин яшәгән йортны яңарттык. Уртанчы улым Фаилгә өр-яңа йорт торгыздык. Уртанчы улым авылда калды, өйләнде, башка чыкты. Инде балалар үсеп килә. Сигенеп кенә яшәс икән дә бит. Яхшы ул. Язмыш бер кулы белән сыйпаса, икенчесе белән кыйный диләрме әле? Авылдагы улымның хатыны бер көн елап килде. Фаил көннән-көн хәшәкләнә, кул күтәрә. Моңа кадәр сиздермәгән идем, инде түзәрлегем калмады. Ул көннән-көн кансызлана бара, дип тәнендәге кара янган урыннарны күрсәтә. Үз күзләремә үзем ышанмадым. Чөнки без балаларны алай тәрбияләмәдек. Улым янына киттем. Һәм күзләрендә нидер сәерлек тудым мин аның. Әни, син безнең арага катышма. Үзебез беләбез диде ул. Шулай да бүтән эчмим, кул күтәрмим дип сүз биреп калды. Шуннан соң ярты еллап тавыш-тынсыз гына яшәделәр үзләре. Һәм менә бер көнне төн уртасында ишек алдында кара тавыш. Уянып киттем. Киленем һәм аның артыннан улым йөгерешеп килеп керделәр. Киленем канга баткан. Ә улым һаман сайын аны кыйный. Һәм мин араларына кердем. Шул вакыт 2 тапкыр улым миңа да сукты. Озак вакыт кулларымны күтәрә алмыйча сызланып яшәдем. Ә киленне бу хәлдән соң әти-әни салып китте. Кемнең генә үз баласын шулай яшәтәсе килсен соң. Һәм менә улым ялгыз калды. Әни, мин сиңа ялгыш кына суктым дисә дә, бик шикләндем. Шулай да кичердем үзен. Улым көндәшә, өенә кешеләр җыя башлады. Җәйге елларында туганнары кайтып үгетләп тә карады. Тыңламый, үзегезнең илегездә рәхәтләнеп яшәгез, миңа катышмагыз ди. Һәм нәтиҗәсез ак көттермәде дә. Көзге төндә аның өе янды. Улым яшәргә миңа кайтты. Ләкин начар гадәтеннән аерып булмый икән шул. Улым эчмә, яңадан өйлән,
тормышыңны яңа баштан башлап каралы, ярдәм итәрбез дип ялынам мин. Ә ул көннән-көн кырыслана, тыңламый. Нидер әйтә башласаң, ишекне бәреп чыгып китә һәм төннәрен кайтмый. Тора-бара йорттан әйберләрне капчыгып китә башлады. Яки вата җимерә, ишекне бикләп куеп, ятып йоклый да мине кертми. Иртән гафу үтенә, исереп йоклаганмын ди. Ә эшсә елый башлый, бәхетсезлегендә башкаларны гаепли. Минем балалар арасында сүз йөрткәнем булмады. Бер-берсен аларга хорлаганым юк. Барсын да тигез күрәм. Туганнарыма да балалардан зарланмыйм. Туктар акылга килер дип түздем, көттем. Ләкин көннән бер көнне тагын да ишеп кайтып өйдәге әйберләрне вата башлагач, мин туктатырга теләп аның янына чыктым. Шунда ул мине бүтән көченә кыйный башлады. Улым, нишлисең, кулың кырыр, анаң бит мин синең дип ялындым мин аңа. Ә ул суга гына түгел типкәли юк башлады. Аңа килгәндә өйдә ята идем инде. Үзе кертеп салган һәм аяк очында елап утыра. Туганнарыңа һәм кешеләргә бер сүз дә әйтмәм бу турыда. Ләкин бу көннән син минем улым түгел. Аллаһ күрсен, чыгып кит өемнән дип куып чыгардым үзен. Оша сөягемне сындырып ярты елга кадәр урын өстендә яттым. Кешеләргә улым кыйнады дип түгел, егылдым дип кенә алдадым. Ә ана кеше рәнҗеше тиз төшә икән шул. Бу хәлдән соң брат надан улым үзенең янган өйне рәтләгәндә, ток сугып, уң кулының бармакларын үздерде. Менә шул көннән соң күңелемә тынычлык ала алганым юк. Минем рәнҗешем төште улыма. Улым кулсыз калды. Әни кешенең баласына карата әйткән һәр сүзе, хәтта уйламыйча әйткән сүзе дә тормышка аша диләр иде. Дөрес икән. Әниләр, бу яктан бик тә сак булсагыз иде. Менә мин дә улым өчен еламаган бер генә көнем дә юк. Әллә ялгыштым микән? Туганнарына дөресен сөйләмичә дип тә уйлыйм. Ул вакытта улларымның арасы бөтенләй ябзылыр иде. Һәм фаилемне төрмәгә ябарлар иде. Аннан ул яхшы якка үзгәреп чыгар идеме соң? Киресенчә миңа калса. Хәзер ул үзенең өен торырлык итеп ясады, шунда яши. Бер бозык эчкече хатын кыз алып кайткан. Көндә эчәләр, сугышалар дип сөйлиләр. Мин читтән генә күзәтәм, катышмыйм. Барыбер бер нәрсә үзгәртеп булмасын аңлыйм. Улым миңа килми. Дөресен генә әйткәндә, аның гәүдәсен күрүгә мин курка башлыйм. Бер авылда яшәсәк тә, елдан артык очрашканыбыз, сөйләшкәнебез юк. Менә быел кыш чыгарга Мәскәүдәге улларыма китәргә җыенам. Ә кайтуыма Фаил исән булырмы? Әллә мин булмаммы белмим. Күңелемнән кичердем мин аны. Шуны әйтү өчен булса да өемә чакырган идем дә, килмәде. Тагын акыл сатырга чакыра микәнни убырлы карчык дип әйтә ди. Димәк, ул миңа үпкәле. Ә ни өчен? Минем бит аның алдында бер генә гаебем дә юк. Бу чиракта мин нишләргә тиеш идем соң? Нигә улыбыз шундый тәртипсезлеккә, тәртипсез юлга кирип китә алды икән? Без ирем белән андый тәрбия бирмәдек бит аларга. Кайда соң монда безнең хата? Мин бу хатны Мәскәүгә киткәнче күңелемне бушату өчен генә язам. Шулай ук сезнең фикерне ишетәсем килә. Мин нишләргә тиеш? Бер нәрсә үзгәртә аламмы икән мин бу чиракта? Улымны саклап калып, туры юлга кертеп булырмы? Әниләр, сезне Алла сакласын. Төн йокламыйча баккан, җаныңнан артык күргән балаңның сиңа кул күтәрүеннән дә авыр хәсрәт юк ул. Мәрхүм ирем белсә, ятыннан кабат үләр иде. Ә икенче яктан, аны без тәрбияләгән. Җәмгыятьтә бала өчен әти-әнине гаепләү гадәте бар. Оясында ни күрсә, ычканында шул булыр диләр. Ләкин безнең гаилә оясы күпләргә өлге булырлык иде. Әллә язмыш шаяртуы микән? Фаилнең бәхетсезлеге язмышына язылган микән? Менә
Әнә шундай мең төрле сорау белән тулы хат килде безгә. Һәм хат авторы безне тыңлый. Күңеленә тынычлык таба алмый. Сез нәрсә диярсез? 54 89 21 телефоныбыз, шалтыратыгыз. Şifyak kişinin sözlerin Tanlasam da işitmeyim Bir gavur söz etseler de Ellenisim gitmeyim Uz balamның sözleri Bitirencime yüreğim tuz Doğru yürekte kodala Bala etken ağır söz Bala Doğru yürekte kodala Bala etken ağır söz Bala etken ağır söz İlkelikte üsken bala Söz eyte uyulamışa Ona kaderini bilmiş Özleni bulmayacak Öz balamның sözleri Rencime yüreğim tuz Doğru yürekte kodala Bala etken ağır söz Bala etken ağır söz Yağmurdan süngen uşaqday Qabat qabına almam Sözlerin jidi tügül Jitmiş qat üşeb Allah'ım Öz balamның sözleri Rencime yüreğim tuz Doğru yürekte kodala Bala etken ağır söz Bala etken ağır söz Öz balamның sözleri Rencime yüreğim tuz Doğru yürekte kodala Bala etken ağır söz Bala etken ağır söz Bala etme ağır söz Язмышлар ярында. Баланың хәтере калганга борчылма, аңлашырга вакытың күп әле. Әти-әниеңнең рәнҗемәсен. Аларның вакыты күп калмаган дип яза. Зөлфат Хаким. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз. Үз баласыннан рәнҗетелгән әти-әниләрдә күп кызганычка каршы. Бу чиракта картлар йортын искә алуда җитә торгандыр. Анда күпме бәхетсез язмышлар бар. Ә бу чиракта хат авторының башка ике баласы итәгатьле. Алар әниләрне хөрмәт итә, шунсы сөенечле. Ләкин уртанчы улы өчен борчылана. Күрә торганың упканга тәгәрәвен күзәтү һәм бер нәрсә дә эшли алмау аңа җиңел түгелдер. Ә үзенең гаебе кайда икән соң аның? Ул нәрсә эшли ала бу чиракта? Бәлки мондый хәл сезгә дә таныштыр. 54-89-21 шалтырата аласыз һәм нәкъ шундый язмышлы ханым шалтырата да. Элемтә зөлгән яңадан җыя аласыз. 54-89-21 аноним рәвештә шалтыратсагыз да була. Исемнәрегезне үзгәртеп әйтә аласыз яки бит мине әйтмәсәгез дә ярый. Һәм инде менә әлеге ханымга киңәшләрегезне җиткерә аласыз. Минем ялгышым кайда икән соң дигән сорауны бирә ул һәм бу чиракта нәрсә эшләргә кирәк соң? Үзгәртеп буламы бер нәрсәне әллә юкмы? Кызганычка каршы инде без бу хакта мондай иштәлектә тапшыруларда очрашканыбыз бар, аңа психологик аңлатма биреп үткән идек. Шуңа күрә бүген
психолог белән элемтәгә кермәйбез. Алдагы тапшыруларда әле сөйләшәчәкбез. Элемтәгә керүче бар кабат юк. Кабул итеп карыйбыз, юк икән. Булмый инде. Хәерле кич. Исәнмесез? Исәннәрмесез? Тыңлыйбыз сезне. Безнең дигән гаиләдә шундый ук язмышлы дип әйтергә мен. Инде хәзер мәрхүм әниебез исән түгел. Безнең үзебезнең абыйда шундый булды. Авыр сүз әйтеп рәнҗетте әнине, кул күтәрде. Кешегә эшләп кайтыр ие, кеше сөенә, эшен эшләтә. Самогон бирә, арак эчертәләр. Әтки үлдән кибер үзе генә иде. Тоже шулай ук теләсән инде сүз әйтеп, нәрсә туры килә шуның белән атып, булгап пата иде әнине. Пычак белән дәгән. Милициядә чакырттык, чакырга әйттеләр. Ярасы юк, кеше үтермәгән диделәр. Без берәр дә эшләтә алмыйк диделәр. Шулай булгач, безнең илдә кеше үлгәч кенә кеше язмышын хәл итәләр. Ялгыз аналарга хәтерле булса да, Аллага шөкер, без күп гаиләдә үстек. Бер-беребезне аермадылар. Бергә карап үстерделәр. Бөтенебезгә бер тәрбия, ул иң олысы. Олысы түгел инде, ул сүлгән булган, аннан калганы. Иркәләп үстергәннәр. Нәрсә тели шул? Артык эшләтмәгәннәр. Ну, язмыш шулай. Ул әтиянидән түгел, һәр кешенең үз сансызлыгы, үз аңсызлыгы дим мен. Матур, шибәр булды. Хатыннары байтак булды, яраталар хәзердәген. Нәтиҗә ничегрәк, ничек яши ул? Хәзер ничек яши? Хәзердә шулай ук. Салдым. Кешегә эшли, кеше эшләтә, кеше көлә, үзенең гаиләсендән ди булмагач, үзе татып карамаган кеше, үз башыннан үтмәгәч, кеше белмәй, кеше сөенә генә. Менә мин шуны әйтәм. Бу ханымны, бу апаны, апа җаным, түземлелек кенә бирсен Худайдан дим. Үстергәнсең, тапкансың, баккансың балаңа. Һәр кешенең үз язмышы, һәр кеше үз язмышын үзе көйләй, үзе җайлый, үзе сайлый. Бер кешене дә гаепләп булмый. Бу кешенең дә балалары ятим, безнең дәген шулай ук абыйның. Хәзер инде оныклары бар. Бабай булып рәхәтләнеп яшәр иде. Җан үзгәләнә, бәгырь телгәләнде әмкинең дәген. Берәйбер үзгәртеп булмый. Кан тартмаса җан тарта диләр, барбер ничектер тырмап тора. Гаиләне буш тормый диләр, һәр кешенең үз өясында һәрбер байларның үз кайгысы, ярлының үз кайгысы, шундый бала туры килгән язмышлы кешенең үз ананың үз кайгысы. Нәрсә дим инде? Түземлелек, сабырлык. Һәр кешене Ходай үз урынына куяр. Ана рәнҗеше. Бер нидән дәген ник кала алмыйлар. Барыбер картайган көндә булса да, ананың ах дигәндәген төшәдиләр. Аллага шөкер. Әнкиятки бәхиллеген калдырган гадер, әлхәмдүлиллаһ, шөкер, бүгенгесе көндә җаным сау, сәламәт, яраткан ирем, тормышым килә, балалар үстерәбез, әби бабай, Аллага шөкер. Менә андый соннамаган абыйларга ир, аның кызлары да шундыйдыр инде язмышны сайлап бирми диләр. Һәр кеше үзе килә. Бу анада бит күпме бәгырен үзгәләгән, күпме телгәләнгән. Без дәген ярты төн уртасында кайтып китә идек, шалтырата иде җалабәнкәй. Бер нәрсә дә эшләп булмый. Сукмап тагын кеше итеп булмый аны. Бүре баласын бүреккә салсаң да урманга карый диләр. Бу ханымны хәерле картлык бирсен калган балаларына. Бәхетле тормыш белән хәерле картлыкта, тигезлектә яшәсен. Тыныч ширләмичә гомер итсен, менә шул гына. Башка балаларына тәүфигын бирсен. Менә шул, башка теләгем юк. Уже ул баланы үзгәртеп булмый. Безнекедә уже пенсия уже яшендә булмый. Менә шундый фикер. Радио тыңлаучыларыбыз, сездән инде фикерләр. Демәк, үзгәртеп булмый, бер нәрсә дә эшләп булмый бу очракта, ничек борчылып калсын дигән фикер килде. Тагын ниләр әйтә аласыз? Хәерле кич, исәнмесез? Тыңлыйбыз сезне. Бу кешене кадировать итәргә кирәк, ныгып торып. Нишләп ул әнисен кыйнарга тиешти? Сез монда бөтен гаеп ичкечелектә дип уйлыйсыз, әйбет? Ичкечелектә. Аннан соң или икенче төрле юл. Кадировать, морд үзен кулга алыр, аны Мәскәүгә парга да эшкә кертергә кирәк. Көне-төн эшләсен ул, басын күтәрмичә.
Чтобы ишәргә вакыты калмасын. Төрле начар уйлар килмәсен. Мәскәү бит шундый ни город улаймы? Авылдан килгәчтен вообще может бөтен ниләр онтырда, икенче төрле тормыш белән, икенче юл белән кирип китәр. Демәк, аңа яшәү урынын үзгәртергә кирәк. Яшәү урынын үзгәртергә кирәк. Тормышка максат куярга кирәк. Мин менә максатыма ирешәм дип яшәсен. Үзегезнең балаларыгыз бармы? Үземнең кызым бар. Кызыгыз бар. Мөнәсәбәтләр ничегрәк? Кызым әле тормышта түгел. Аллага шөкер дисез, әйбәт. Ялгыштым тәрбияләгәндә дигән фикерләр туганы юкмы? Ялгыштым тәрбияләгәндә дип, ул ялгышыңны белсәң, алай ялгышып тәрбияләмәсең, шулай бит инде. Менә бу апа үзен... Мен гомерем буе 2 җирдә эшләдем. Баланы шегәйтергә, ул нәселдән дә килә инде. Геналар дип әйтәләр бит әйме. Генада булмаса инде ул кешелек. Булмаска да может. Ну, мен аралашкан кешеләр тагын кемнәр? Окружающая среда очень много влияет в жизни, әйме. Димәк, сезнең әйтү фикерегезчә, әлеге аның бит туганнары Мәскәүдә. Шул туганнары чакырып аны ачуланып, әйбәтләпме, яхшы иттерепме, сөйләшеп әйме, әйбәтләп Мәскәүгә эшкә кертсәләр, может бу хәлләр булмаса, аның тормышы үзгәреп китмәсә микән дип уйлыйм. Менә шундый фикер. Кемдер ничек бар шулай калдырсын дия, кемдер ярдәм кулы сузарга кирәк, әле бер нәрсә дә югалып бетмәгән дигән фикердә бар. Хатыны киткән кешенең холкыннан Алла сакласын дигән әйтем дә бар халкыбызда. Һәм менә шулай ук тагын бер мәкаль, кеше үз гомерен 1 елга алга кайгыртса, иген иксен диләр. 10 елга алдан кайгыртса, агач утырсын. Һәм менә 100 елга алга кайгырта икән, кеше тәрбияләсен диләр. Ничек тәрбияләргә соң? Ничек ялгышмаска? Менә бу гаилә, уйлап карасаң, үрнәк, өлгү булырлык гаилә булган, күрәсез, гаиләдә гарипләр булмыйча калмый. Алло, исәнмесез. Исәнмесез. Бу яңарак кына шалтыраткан ханым әле исерек күрмәгән ул. Шуңа бер сүз әйтә алмый. Исерекне кадировать итсәң дә юк, ул барыбер кадировать итсәң, шул ук хәлгә кайта ул кире. Бу очракта нишләргә дисез инде? Бу очракта бу апага сабырлык бирсен Ходай, калган балаларның исәнлеген теләп, шуларда яшәргә язсын. Бу баланы хәзер бөкренне кабергә төзәтә дигән кебек шул гына төзәтә ала. Бу тәмсә берничә төзәтеп булмый. Димәк, эчкечелек белән көрәшеп булмый дигән фикердәсез. Эчкечелек кадировать итеп карасаң да бары файдасы юк. Безнең баштан үтте инде. Сезнең баштан үткән хәл. Үзгәрмәде барыбер. Юк. Менә шулай. Күрәсез, әлегә 2-1. Тагын инде фикерләрегез бар. Тагын нәрсә әйтәләрсез бу очракта? Аралашырга якын вакытыбыз калып бара. Алло, исәнмесез? Алло, исәнмесез? Тыңлыйбыз сезне. Менә дөрестән дә әйтәләр. Әгәр дә адәм баласының үз башында булмаса, кодирование ул кешене терелтү дигән сүз түгел, акылга утырту дигән сүз түгел. Әгәр дә ул кешенең үзенең күңел түрендә мин аяк күз белән тормышымны үзгәртим, аяк күз белән яши башлыйм әле димәсә, кодирование булмагае шурт булсын, шул ук кала ул. Менә минем дә үз туганым, бер туган энем ишү аркасында авылдан шушында Шаллы шәһәренә эшкә килде. Барыбер да ишүне алга күрә инде. Тормышы җиткән авылда яши. Ну, бундай әнигә безнең әниебез тоже инде үлгәнне, вафат булганны 15 ел булды. Аллага шөкер, аңаны ул алай тәрбиясезләндермәде. Бер вакытта да авыр сүз әйтмәде. Ну, ишү, менә минем ишү темасыннан әйтәсем килә. Бу апага Алланың иң олы ярдәмнәре бирсен. Менә мин шуны әйтер идем. Үлгәннәрне бит менә күңел түрендә генә саклыйсың да үлде дип уже узатасың. Минем киңәшем шуны әйтергем. Ул аны онтырга тырышсын, үлде дип үзенең гомер юлыннан, ширтасыннан сызып ыргытсын. Бар бит аның күз алмасы кебек 2 бертек баласы. Шуларга Ходайдан иман сорап, аларның арасында үзе шулай яшәп матур итеп кенә. Менә шундый көндә мин аңа күңеленә тынычлык алыр дип уйлыйм. Кичерсенме соңланы күңеленнән? Күңеленнән кичерсен. Бала бит ул безнең барыбер да. Һәрберебез кичерәбез, нинди генә булса да. Ну, уларны уйласын, үлде дип. Менә шулай. Әйе, үлде дип уйласын, күңеленнән кичерсен.
Нече яшьтә булуга карамастан, бала барбыр бала булып кала торгандыр. Бу фикер белән күпләр мөгаен килешмәстә, кемнәрдер һаманда ничек тә булса ярдәм итү ягындадыр. Кемнәрдер менә күрәсез, менә күпчелек очракта бу тормыш тәҗрибәсеннән чыгылган фикерләр яңгырады безгә. Ни кызганыч, ярдәм итеп булмый дигән фикерне алга сөрәләр тыңлаучыларыбыз. Хәерле кичләр дусын, исәнмесез? Хәерле кичләр, исәнмесез? Тыңлыйбыз сезне. Менә бу соңгы әйткән ханым белән мин бергә килешә алмыйм. Ничек инде үзеңнең туган балаңны үлде дип бөтенләй йөрәктән чыгарып атырга мөмкин. Ул һичшиксез ялгышлык. Ә нишләргә? Менә нишләргә дигән сүзгә Тагын җавап табып булмый. тагын җавап таба булмый. Бу бик авыр хәл. Ходай Тәгалә сабырлык бирсен хатынга инде. Менә берничек тә әйтеп булмый. Мондай чиракта берничек тә чыгарга да мөмкин түгел. Чөнки хәзер иптәшләр дә бик нык бозар. Алар не столько менә әти-әнин тыңлый, сколько иптәшләрне. Ана шәһәребездә менә күпме почка автоматлар бар. Аны бөтен кеше белә. Әнә ул наркотиклар, алар уже минус. Менә ярты менә шәһәрнең 60% әти-әниләр страдает менә шушы автоматтан, наркотиклардан. Ул автоматларны бер көн җыйсалар, бер-ике атнадан яңадан урынына китереп утырталар. Күпме халык җылый, күпме әти-әниләр җылый менә шулардан. Менә шулар белән көрәшсеннәр иде шәһәребезнең менә ничек дип әйтергә менә кешеләре. Аңлашылды. Аңлашылды фикерегез. Инде җәмгыятьне даваларга кирәк дигән фикер туа бу очракта. Гаилә инде ул җәмгыятьнең бер буыны. Бөтен тәрбия гаиләдән башлана дибез, ләкин кайсы очракта әтиәнне гаепләргә, кайсы очракта җәмгыятьне соң. Әлбәттә фикерләр күп төрле һәм соңгы шалтырауны кабул итәрбез. Алло. Хәерле кич. Шулай булсын. Минем дә тормышым нәкъ шундый булды. Сезнең үзегезнең баштан үткән бу. Үземнең баштан үтте. Барсы да бу апага мин шундый киңәшем бар. 2-1 дигән балалары бар. Шулар янына барып тормыш итсен иде. Мин баламнан качтым. Хәзер аның кайда торганын да белмим. Менә шулай торып яшим. Ә сезнең ничә балагыз? Шушы берәү. Бер бала. Ир бала иде бит. Ул сезгә кул күтәрде. Ә сәбәбе нәрсәдә дип уйладыгыз? Үзегез менән нинди фикергә килдегез? Менә шушы ишүчелек аркасында барсы. Хәзерге вакытта сезнең кайда икәнен белмисез алайса. Беләм кайда икән. Мин аралашмыйм. Менә шулай. Ул да килмиме? Юк. Без адресларны әйтмим, белмибез. Ничә ел инде моңа? Аралашмыйбыз 1 ел. Ә киләчәкегез ничек күз алдына китерәсез? Гафу итәчәксезме? Итәрлек түгел дисез. Юк. Бик күп күрсәтте. Бик нык рәнҗетте. Бердән-бер бала. Шул киңәшем барсын Мәскәүгә 2-1 дигән баласы бар. Торсын шунда рәхәтләнеп. Искиткеч. Аның кайдыр барырга җире бар. Тагын балалары бар. Искиткеч. Сезгә Алла ярдәм бирсен. Анда ниндидер бер чарасызлык күз алдына килеп булса, Алла сакласын. Инде хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, программабызның бүгенге чыгарылышын төгәлләрбез. Алдагы тапшыруларда без психологик аңлатмалар биреп үтәрбез моңарга. Әгәр инде тормыш тәҗрибәсе түгел фәннән чыгып берәрендә яңалык алсак, әлбәттә. Кешеләр арасындагы мөнәсәбәтнең иң чытырлысы, иң чытырманлысы гаилә тормышында диләр бит. Андагы катлаулылыкны читтән генә төшенеп, читтән генә күзәтеп һәм төзәтеп тә булмый. Үзең шул хәлгә төшсәң дә аңлый алмыйсың хәтта. Гаҗәп нәрсә гаилә тормышы. Аңлашырга язсын сезгә. Язмышлар ярында тапшыру сездән хатлар көтә. Аноним рәвештә язып җибәрә аласыз. Безгә килсәгез дә була. Үзегез белән күзгә күз карап сөйләшербез, язып алырбыз. Телефоннан шалтыратып бәян итсәгез дә була. Әлеге тапшыру атнага бер тапкыр эфирга чыга. Атнаның теләсә кайсы көнендә булырга мөмкин, ләкин вакыты 22 сәгать 15 минутта. Кемдә кем тапшыруын тыңлый алмаган, кабаттан тыңлап карау мөмкинлеге бар. Моның өчен Күңел радиосының сайтына кирегез. ko'ngilradio.ru сайты. Анда безнең тапшырулар архивында бу тапшыруларны табу һәм тыңлап карау мөмкинлеге бар. Җирдәгечә һәр гөлнең үз чәчәге, һәр кешенең үз күрәчәге диләр. Матур киләчәк язсын безгә.